Жәйге қойнар сәлем, дуслар. Мен Диля Нигматуллина һәм сез музыкаль коймак хит парадының телевизион версиясын карыйсыз. Бу чыгарылышта катнашучыларыбызны тиешле баскычлар буенча урнаштырырбыз, мотор җырлар тыңларбыз һәм шәп клипларны бергәләп барларбыз. Мин әзер, җырчылар әзер, димәк башлыйбыз. Тәрәс артында кызу җәй булуга карамастан, кояшлы көннәргә Филүс Каһиров буранлы чыгышы белән контраст өсти һәм безнең йөрәкләрне җилкетә. Әлеге дәртле клипны бергәләп карыйбыз. Barları gülme kışnamazın yolları Şımşımita jil tuzağıtta jiskanlırav mınları Jiskanlırav gümüş mınlar uylada dinin hatta Dinin hattalı uylarım yaşlıkka alıp kaytar Jiskanlırav gümüş mınlar uylada dinin hatta yaşlıkka alıp kayta uylarka sinem hatta şımşımita jil tuzağıtta jiskanlırav mınları Paya alıp para iken kışlamızı da yolları Jiskanlırav mınlarında ötkendim tavuşları Şular, kavuşular, ayrılığı sağışları Şiskındır almamlarında ötkendim tavuşları Şular, kavuşular, ayrılığı sağışları Ötkendim tavuşları Тапшыруыбыз кызганнан кыза бара җәмәгать. Чиратта сокландыргыч гаилә дуэтларының берсе Рамил, Рамиля Хайретдиновлар. Әлеге бар сыман яратып-яратылып яшик дигән теләктә оригиналь клипларының берсен кушып җибәрәбез. Кузгалдык.
бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле bәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле Кемнәр генә балачакларын искә алмый да мотор хатирәләрен яңартмый икән. Тапшыруыбызның нәкъ менә шушы урынында якыннарыбызның яшь, мотор чагына, проблемаларыбыз юк вакытка, әкияти балачак дөньясына кайтып килергә тәкъдим итәбез. Азалия Валееваны бергәләп каршы алыйк.
bakışları göz aldımda hamon durar. Jiller dipkine aşkan, jiller dipkine yapkan, jil kapkalar sağındırar. Kapka asılarının dığına bepkelerde girdik şu an. Bepkeleri köpten yok indi, biz yaşayız dünya kuvup. Kapkaları hazır temir, bala şaka bulmay kaytıp, kirerge bir urun tapmay. Jiller yürü kapka şaka, yok yuzağı, yok aşk kışları, eşikleri, baskışları göz aldımda hamon durar. Jiller dipkine aşkan, jiller dipkine yapkan, jil kapkalar sağındırar. Jil kapkalar sağındırar. Чираттагы катнашучыбыз Арина Юртаева. Яш башкаручы эфир киңлигин бизеп, җәйге көнгә мәхәббәт ноталарын өстәп җибәрергә тулысынча әзер. Игътибар экраннарга. Сине сайлап, сине яратканга бер тамчыда үкенемим, Ходай
Хит парадыбыз зауыклы артистларга, дәртле чыгышларга һәм матур җырларга бик бай. Сүзне исбатлап, киләсе чыгышны карыйк һәм эфир киңлеген Эльвинага тапшырыйк. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Мәхәббәттән кашып китеп барам, авыр сулап күңел елады. Сөюемнең бәхет мизгелләре затып калды мине юатып. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сусап торган җаныма. Календар битләрендә һәм күңелдә җәй җәмәгать. Һәр көннән, мизгелдән ям һәм тәм табып яшик. Байлык артыннан кумыйк. Барысы да бездән кала икәнен онытмыйк. Бер-беребезгә карата мәрхәмәтле булыйк. Әлеге сүзләр белән Ленур Биктимиров та килешә һәм чираттагы җырын безгә бүләк итә. Килеп туктап куйса әгәр
bir saatinin uqlары barda qalan jirde eğilişip bikleneler qaytu yolları barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işleri qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözleri qılıp yaşik bulğanına Rabbim birgen bizge barısın Oyak kullar Kurir kuziler birgen Sabırlıknan birgen zurasın Barda qalar Baylık malın qalar Qala işlenmegen işleri Qala vaqtında yakınlarga Eytilmegen жылы sözleri Nefislerini alğa jibermişe Riza bulup yaşik barına Unutmuşa barıp basasını Bir zaman Rabbim karşına Qalar baylık malın qalar Qala işlenmegen işleri Qala vaqtında yakınlarga Eytilmegen жылы sözleri Barda qalar Baylık malın qalar Qala işlenmegen işleri Qala vaqtında yakınlarga Eytilmegen жылы sözleri Qala vaqtında yakınlarga Eytilmegen жылы sözleri Eytilmegen жылы sözleri Нәк менә әлеге мизгелдә календар битләрендә кызу июнь айы булуга карамастан, кышкы, карлы һәм шул ук вакытта мәхәббәтле чыгышка күчәргә тәкъдим итәм. Эфир киңлеген искиткеч гаилә дуэты Ризат Зинира Рамазановларга тапшырыйк. Şitinde o karkışkan kayınlarım İserileni
dep yazganıştan Koyanıma kısıp seni süyer bulam Yüreğim kökten hıyallanıp sinle uydan Akar bolup konaymalı uşlarıma Boran bolup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele kilip konup Ağartım min bar dünyangını akka kömür Akar bolup konaymalı uşlarıma Boran bolup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele kilip konup Ağartım min bar dünyangını akka kömür Kayınlarım oturay köp nazıdan ayıp Mehabetinin jılısından rehet duyup Minde sina bulak idem yüreğimini Anla indi seni güne sigenimini Akar bulup konuymalı uşlarına Boran bulup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Akar bulup konuymalı uşlarına Boran bulup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Kayınlarıga jiller yalğış kalsa da Davaları inlerine sarılsa da Kar boranı koyunlarını yatka birmez Minim kebek seni şaşıp ürküm süymez Akar bulup Konuymalı uşlarına Boran bulup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Akar bulup konuymalı uşlarına Boran bulup olaymalı kışağıma Bitlerinden ubimele gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Bitlerinden ubimele gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Күпләрнең күңеленә хуш килгән җәйге мәхәббәтле музыкаль композиция һәм кайнар клип TMTV каналында дуслар. Вадим Захаровны каршы алырга һәм музыкаль композицияны кушылып җырларга сез әзердер дип өметләнәм. Мин шәхсән 105%-ка әзер. Киттек. Alo, Әнise, мен урам еленіп қайтайым әлі. Ярый, бар. Türlü haller buldu bizning uramda da, bizning uramga da yağdı kızıl qarlar, bizning uramdan da uzdu allar uzdu, yatlar bilen uzdu, biz yaratkan yarlar. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizning uramda da
Şeyler demek ötken bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten biz yaratkan yarılar eni buldu köpten bizning uramda da şeyler demek ötken bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten bizning uramgada toylar kirdi toylar biz yaratkan yarılar uzdu uram boylap bizning terazige de bakmadı dağlar gürlevkler bulup aktı kızıl qarılar biz yaratkan yarılar eni buldu köpten bizning uramda da şeyler demek ötken bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten bizning uramgada bayram kiler dedik her saluğa to'xtab g'urur boshni iydik boshni iye o'zib ketdi yoshlik eksing go'zal yoshlik nek ko'zlaring yashlik biz yaratgan yarılar eni buldu ko'pdan bizning uramda da şeyler demek ötken bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten biz yaratkan yarılar eni buldu köpten bizning uramgada şeyler demek ötken bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten bizning uramgada kışlar killesi var kızıl qarılar gına yağmaz indi büten kızıl qarılar gına yağmaz indi büten Яраткан телевизор караучыларыбыз, TMTV каналы белән һәр даим бергә булыгыз. Интернетта безне эзләп табарга онытмагыз, телеэкраннарыгызга чыккан QR-код сезгә ярдәмгә килер. Без исә әлеге мизгелдә Разил Камаловны каршы алырга онытмыйбыз. Искиткеч музыкаль клип бары тик безнең өчен. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта борынгыда яралган милли аваз чырлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чыр вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайта аваз булып яңгырый. Яңгырачак.
Ниһаят, барыбызны да көтеп алынган мизгел абсолют лидерны билгеләре вакыт килеп җитте. Әлеге мөһим эшне башкарганчы барлык катнашучыларны һәм аларның клипларын искә төшереп узыйк. Игътибар экраннарга. Şetirler aylı tünler min yaradan sine bilmesin Yok yılları, yok aşk kışları, işikleri, baskışları. Karşı çıkma bilem yoluma Barda kalan baylık malın kalan Kolay işlenmegen işleri Akar bulup konuyum әлі uçlarıma Boran bulup olayım әлі kışarıma Bitlerinden ubim әлі gelip konup Ağardım min bardan yanlı akar güme Biz yaratkan yarılar eni buldu kökten Bizning uğramda da şeyler demek ötken Мәхәббәт эшпочмагы, катлаулы сюжет линиясы, шилпәрәмә килгән йөрәкләр. Бу рус мелодрамасы түгел, дуслар. Хәзер карыйсы клипка кыска гына күзәтү. Күп сөйләп тормыйк, Лилия Ишемьярованы бергәләп каршы алыйк һәм клипның эчтәлегенә чумыйк. Көтмәгәндә аны мин очраттым, көтмәгәндә кабынды сөюде. Бәхетемә ышандым, канатландым, яхшылыкка гына юрадым. Тик юк булды татлы төш таң белән, эләктем мин алдану капканына. Ай күрде кояш алды, кебек булды, шык белән бар хисләре сүрелде. Ничек ышандым соң икән аңа, ничек эләктем алдау сүзләренә. Мең сорауга җавап юк, телсез калдым, мәңгелек сынды канатларым. Яралы җанга тынычлык эзлим мин, түзерлек түгел ярсый йөрәккәем. Кабатланыр, кабыныр сөюде, тик ышаныр микән йөрәк тагы. Tatlı
башымды бутады. Ярата дип уйладым, мине ярата дип уйладым. Иркелеп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркелеп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Яраткан телевизор караучыларыбыз, музыкаль каймак катнашучыларын баскычлар буенча урнаштырдык. Мотор композициялар тыңладык һәм әлбәттә сыйфатлы клиплар карадык. Кыскасы, барына да өлгердек. Сезнең белән бүген мин Диля Нигъматуллина идем. Җәйге җылы кояш кебек елмаеп, көлеп, якыннарыгызга ярату өләшеп яшәгез. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Сау булыгыз.